что-то, ну-ка давай еще раз. Да я сильнее вас кричу, походу. Я что, их не папа, что ли? Давайте. Ну-ка, где отцы? Еще раз давай. Ура! Все, альхамдулилля. Ну я знаю, сейчас дети вас положат просто в этом деле. Ну-ка, дети, ну-ка все. Ура! Видели? Ну все, вот, вот кому надо брать пример. Отцы, берите своих детей пример. Еще прыгать и разминаться. Хорошо? Все, давай, да. Диджей, ты там, давай. Вот, молодцы. Так, пошли круговым движением плечи. Оп. Давай, еще выше. Так, остановились. Пошли тазом. Круговым движением таза. Оп, пошел. Эй, оп. Смотрим друг на друга. Три в одну. Делим на две большие группы. Одна большая группа идет у меня, будет проходить соревнования у меня, одна большая группа проходить дистанцию, вот эту эстафетную. Понятно? Да, разделяемся пополам. Фарук абый сейчас скажет, какие классы у него остаются, какие классы идут ко мне. Итак, смотрите, когда преодолевает один участник, один этап, допустим, папа преодолевает параллельно, видите, да? Все дети слышите меня? Кто меня слышит, правую руку поднимите. Кто меня не слышит, хорошо, а мы за вами. Молодец, молодец, молодец. Кто меня слышит, правую руку поднимите. Кто меня не слышит, левую руку поднимите. Есть такие? Нет таких. Спасибо. Смотрите, преодолевает следующим образом. Сначала отец проходит один этап. Сын надевает каску. Надевает каску. Все, готовность у нас идет, альхамдулилля. Надели каски. Да? Дается старт. Пока не трогайте. Итак, старт здесь. Первым начинает, допустим, отец, да? Касание дерева. Обязательно. Машаллах. Далее. Преодолеваете. Идете, идете. Что там Айнур делает-то? Здесь веревка, видите, да? Дорогие зрители, хөрмәтле дусларыбыз, альхамдулилля инде, машаллах, безгә кунакка таң килде. Хәзрәтләребез Али хәзрәт Абузар мәчетеннән. Хөрмәтле хәзрәтләребез, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик шатбыз сезне күрергә. Альхамдулилля, бүген ямьле көндә. Ничек килдегез, ничек белдегез безнең турында әз генә сөйләп китегез. Ошыймы сезгә монда бүген, альхамдулилля. И мондый мероприятиеләрне безгә һаман оештырып йөрергәме? Иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, бу бик күңелле безнең өчен. Ни өчен дисәгез, чөнки ислам дәүләтендә, ислам динебездә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән спорт белән шөгыльләнергә. Шуңа күрә без менә Марат абый белән образовательный центр Заман һәм безнең мәчетебез һәм инде җегетләрнең монда Муслим лайк Илшат Ази алар белән берлектә теләдек оештырырга менә бу бәләкәй балаларга, сабыйларга 1-4 класска хәтле алар белән әз генә спорт шөгыльләнергә өйрәнсеннәр. Ислам дине ул 5 вакыт намаз гына уку түгел, намаз Рамазан аенда ураза тоту гына түгел, һәм әлбәттә ул бөтен яктан, спорт ягыннан, дин ягыннан һәм любой яктан без профессионал булырга тиеш, бөтен яктан отыш кешеләр булырга тиеш. Һәм точно телим безнең балаларыбызга Алла безгә җиңәргә, катнашырга, сәламәт булырга һәм киләчәктә дә безнең ниятләребез бар. Аллаһ бирсә, Аллаһ насыйп итсә, әле тагын да шәһәр күләмендә зур проектлар ясарга. Без инде Альфас хәзрәт рөхсәте белән, аларның фатихасы белән менә бу эшләрне багышлап киттек, башлап җибәрдек. Киләчәктә дә дәвамы булыр дип өметләнеп калабыз, Алла бирсә. Машаллах, как у тебя дела, братишка? Машаллах, у тебя как дела, братишка? Ну что ты на коня прыгнул, ну ты готов уже поскакать туда далеко-далеко? Давай, Даниил, крепко! Машаллах, вы что, готовы все? Ну все, вы сегодня как, ну, на самом деле, как настоящий. Ну, альхамдулилля, для сына все сделаешь, и конем будешь, как говорится. Согласен, да? А все, давай, я не знаю, все готовы, пошел. Раз, два. Свисток! У нас Стрей потерял свисток. Дети, верните, пожалуйста, ему свисток. Давай, раз, два, три, вот все препятствия! Опа! Что происходит? Кастрюля туда еще пошла. Быстрее, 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 кати, кати, кати. Кати, кати, кати. Быстрее, быстрее. Давай, смотри, на ставь. Кати, кати. Бегом. Бегом, бегом, бегом. Давай, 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 давай. Давай, до сюда. Бегом. Одна попытка тебя забить ворота. Давай, быстрее. Давай, быстрее, вон туда, вон, давай. Нет. Машаллах, давай быстрее, вы пошли. А ну давай, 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 давай. Ты сможешь, папа может, давай. Давай, дальше. Машаллах. Папа, попал, давай, теперь ты, Данис, давай, давай, давай. Машаллах, я за тебя, давай. Все, накинули. Натягивай его, дружище. Машаллах, давай на коня прыгай! Прыгай на коня! Что с конем происходит? Давай еще у нас есть шанс! Есть шанс, братуха! Вот такой перевернулся, альхамдулиллях! Все, давай! Да так пики, друг! Все, машаллах! Нет, конечно, конечно, сегодня. Все, а где у тебя этот чемпион-то твой? Вот же, Муслим. Машаллах, Муслим, кидали, пожалуйста, сюда. Вот. Вот я хотел спросить, ты готов ли? А к чему ты сейчас готов? Так, на старт. Давай, давай, опа, опа. Внимание. Хазрат, это не привычно. Все, побежали, побежали. Бахми, ваши кони медленно скачут. Не трогай, не трогай, положи. Давай, сюда, давай, давай, давай. Быстрее, быстрее! Давай, Амаль, ты можешь? Я тебя делаю! Оставляй! Слева, слева, слева! Все, бегите, быстрее. Молодец! Молодец! Вот они, вот здесь, вообще, машаллах! Все, бежи, беги, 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 держись! Поехали! Какая скорость! Хөрмәтле хәзрәт, тагын да әйтеп үтмәкче булам әле. Безнең менә паркларда бит инде мэрия шәһәре, Чаллы шәһәренең мэриялары да тоже катнашып менә мондый шей обустроили. Безгә әлхәмдүлилләһ паркны. Ничек сез уйлыйсыз? Бик матурмы безнең парклар Чаллыда? И вообще Чаллы шәһәре ничек? Безнең хөрмәтле мэрыбыз бик күп эшләр эшли инде Чаллыбызны матурайтырга. Сез ничегрәк уйлыйсыз? Мин дә шул фикердә сезнең белән. Наил Гамбар улына Аллаһның рәхмәте яусын, әлхәмдүлилләһ. Менә шул хәтле килү белән властька Алла бирсә, менә юллар ясалган, парклар матурланган, теге набережныйлар хәзер халык өчен рәхәт ясалган. Без Наил Гамбарычка Аллаһ Тәгалә тәүфик бирсен, иман байлыгын бирсен, Алла бирсә, озак яшәсен, күп файда китерсен безгә, өммәткә, халкыбызга, иншаллаһ, гаделлек белән, ихласлык белән. Һәм инде тагы нәрсә әйтим инде. Аллаһка шөкер, без бөтенебезне канәгать, рәхмәт бөтенебезгә дә. Кем катнашты бу изге эштә, Алла бирсен. Хөрмәтле дусларыбыз, хөрмәтле кемнәр передачаларны карый, инде әлхәмдүлилләһ бергәләшеп Чаллы шәһәрендә бергә бөтенебез белән, бөтенебез бергә дус итеп яшәргә инде, әлхәмдүлилләһ, чөнки без Чаллыда яшибез, әлхәмдүлилләһ, һәм бер-беребезне уважать итәргә тиешбез инде. Әлхәмдүлилләһ, шулай итеп без калабыз. Бик зур рәхмәт, Али хәзрәт, бүген килгән өчен инде. И әлхәмдүлилләһ, кемнәр катнашты и кем организовал шул хәтле матур безнең бүгенге мероприятиене. Бик зур рәхмәт бөтенегезгә дә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.